Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Kimlernidir sıklandıra derece, kimlernidir akşa, kimlernidir kiyim, kimlernidir tübenlerden üske uzu, ayga uzu, jirden biğirek bulu. Kimlernidir sıklandıra vaklıklardan üstün bulu, kaygılardan güçlü bulu. Kimlerdir küreş yolunda tanılı, tabulu izli. Ayrıca sanat ahilleri, jırçılar tanılığa muhtaç. Çünkü halk tanıgan vakitte gına onun dereceli көтеріліші barlıqqa kile. Tataristan'ın halk artisti İlsaf da özünün icad yolunda vak adımlardan zor adımlar jıya, vak inişlerden mum yılgasın kıya halk köngülüne özünün yolun tapkan yigitlerinin, şahıslarının, jırçılarının birisi. Аңлаугыча көзгә көз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева сезгә һәм кунагыма хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Kır kozlar şebütte, parsız ağlar sanadım. Kayda kaldı bergesi deyip, üzlerinden sıradım. Bir kozmun su tavuş bir de, gitken idi kaltı par. Bir bezine minim dusuna, kişe atıp aldılar. Qaytalar indi, qazdılarım. Yarrak yollarda, yalğız qalsa da, qaytalar indi, qazlarım. Qaytalar indi, qazlarım. Yarrak yollarda, yalğız qalsa da, qaytalar indi, qazlarım. Ay afarin, selam İlsaf, is gitmeli ahang mung tuldu. Mine әңгәмә күтәрелештә булып башланып кына тора, якынрак йылышыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Нәкъ шушы җырларың, тәрәзәдә әни күзләре, әбиләр чуагы, кайталар инде кыр казлары. Бу җырлар белән Башкортстаныбызның тамашачыларының күңеленә якынайып киткән идең. Шуңа да мин беренче чиратта сиңа әле генә әйтеп үткән фикерләремне яңгыратып кабатлап, танылу, табылу юллары uzun bulgandır. Үзең генә аңлаган сукмаклар, сикәлтәләр үтелгәндер. Ничегрәк үтелгән? Әйдә бүген икәүләп бергә тамашачыларны шул тарафка якынайтыйк та бер күз алыйк әле синең иҗат үтелгән гомер юлын. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Туган тел каналын караучылар, исәнмесез, хөрмәтле Зифа ханым. Шулай дип әйтсәм ярыймы? Ханымын да әйтсәң була, Зифа гына дип тә китәргә мөмкин, үзебезчә гади генә әйтеп аралашып. Рәхмәт. Шундай жылы сүзләрегезгә иң беренче танылу әлбәттә җиңел түгел. Менә рәхмәтлемен шушы җырларыма Башкортстан җиренә дип әйтсәм дә ярый. Иң беренче 95 елны Нефтекам шәһәрендә үтә торган дуслык җыры ул вакытта атала иде. Шунда конкурска килгән идем. Анда шушы җырларны җырлап, аннан соң Наил Шәймәрдановтан Кәүсәрия Пашафикова сүзләренә язылган менә шушы Кайталар кыр казларын җырын алып киткән идем. Иң беренче җырларым әлбәттә шулар булды. Менә тәрәзәләр әни күзләре, әбиләр чуагы сыңрак. Әлбәттә җиңел түгел, бөтен вакытта да, ул вакытта да җиңел түгел иде. Җырчылар ничектер Татарстанның Чүпрәле районыннан килеп,
шушы эстраданың биек баскычларына курыкмыйча беренче адымнарны ясау, әлбәттә инде менә тормышта кеше өчен ниндидер бер вакыйга бик мөһим. Мине Зөһрә Шәрифуллина үзе күреп алып, аңа бүген дә шушы тапшыру кысталарында да зур рәхмәтемне әйтеп үтәсем килә. Мин аны бер качан да онытмыйм. Үзенең труппасына алып, җитәкләп, алып чыгып китеп, мине беренче зур сәхнәгә алып чыкты ул. Менә шуннан әкренләп, җырлар туплап, репертуар сайлап, әкрен генә мин тамашачы күңеленә керә башладым. Чәчәк бәйләмнәре кышак тулы, тәкъялар үрдем дисең син. Ярсып тибә йөрәк дигәннәре, чәчләремә кагылып үтсәң син. Чәчәкләрнең ай төсләре ачык, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тәкъя, булсын диеп күзең төсләре. Хәзер инде без Илсафның күңеленә дә акрын-акрын гына керә-керә барыйк әле. Тиз генә сөйләтеп бетерсәк, димәк, бик нечкәлекләренә тукталмый үтү дигән сүз була. Минем инде ерактанрак караш ташласам, менә шушы матур гомер юлына, иҗат юлына, синең хыялың инженер, механик булу булган. Шулай түгелме? Ничек син менә шул җырга, әнә шул яраткан һөнәрең сайлыйм дигәндә генә бу якка таба атлап киткәнсең икән? Минем хыялым дөресен әйткәндә җырчы булу иде инде ул. Бәләки чактан. Бәләкәй чактан үземне белгән вакыттан бирле җырлыйм мин. Аны ничә яшь булгандыр инде, кем белгән аны, 6-7 яшьләрдәндер әйме. Гомумән бөтен пластинкаларны өйрәнеп, җырлап, Габдулла Барахимкулов җырларын, Илһам абый, аннан соң Таһир Якуповларын пластинкаларын өйрәнеп, гел шушындай авыр җырларны, аннан соң менә День Победы Лев Лещенко башкаруында шушы җырны 7 яшьлек вакытта өйрәнеп, менә кем кушкан аңа, әйме, хәзер гаҗәпләнеп исем китеп карап тора, 7 яшьлек балага хәзер аны кушсаң да өйрәнмәй бит инде ул. Дөресен әйткәндә, нәрсә кирәк инде ул аңа? Мин шул пластинканы эзләп табып, өйрәнеп, менә җиңү көннәрне җырлый башладым. Патриотик тәрбия көчле шак, Аннан соң җырга омтылыш булган. Әйе. Кем кушкан? Бер кем дә кушмаган бит инде аны. Кемгә кирәк анда, бит. Шуңа күрә менә аннан соң әтияни бит инде. Бөтен колхозчы да диярлек үзенең баласын инде менә алар гомер буе авыл хуҗалыгы элекчә әйткәндә колхоз җитәкчесенә бик зур теге түрәгә караган кебек караган инде. Әлбәттә алар да инде үзләренең улларын шушы җитәкче итмәкче булганнардыр. Шуңа күрә мин авыл хуҗалыгы институтына хәзер инде агроуниверситет, шунда барып инженер-механик факультетына укырга кереп, шул белемне алдым башта. Аннан соң инде менә тормыш бәйләнеп китте, барыбер дә җиңде. Бу хыялым, балачак хыялым, анда мөмкин кадәр төрле конкурсларда катнашып, инде үҗсән сәнгатьтә катнашып, бер вакытта да мин шушы җыр белән бәйләнешне измәдем. Үзеңнең чын-чынында үзеңә ышаныч туган минутларны танысыңмы, хәтереңдәме? Менә чынлап та бу юкка гына булмады, Илсаф булып, җырчы булып танылып, менә бастым аякта дигән вакыт. Нинди вакыйгалар, нинди вакыт аралыгы белән бәйле икән? Иң зур тәргеч менә шушы әйтеп үттем, дуслык җыры конкурсында 95 елны, аннары 96 елның башында татар җыры конкурсында лауреат булгач, мин чынлап анда авыл хуҗалыгы идарәсендә инженер булып эшләдем. Шуннан соң мәйтәм булай булмый, барыбер мәйтәм гомерлек үкенечкә калганча кире Казанга килеп, яңадан менә шушы сәнгатькә бәйләнеп, зур сәхнәгә аяк бастым. Аннан соң инде дөресен әйткәндә әле ул чынлап җырчы булдым дигән сүз әле менә быелларга гына килгәндер. Шушы зур исемнәрне алгач, шушы җитәкчеләргә без республика
тамашачысы җитәкчелеге шушы зур Татарстанның халык артисты исемен биргәч кенә бераз гына миңа ниндидер менә Ышаныч. Һәм ышаныч. инде җаваплылык та артып Әлбәттә җаваплылык, шуннан соң халык исемен алу. бик зур җаваплылык исти икән ул. Әйе. Үзеңнең репертуарга да, җырларга да, концертларга да яңадан бер яңа караш белән эшли башладым. Менә шундый матур аралыкта хәзер инде халык исеменә дә якынлаштык. Ләкин нәрдә синең төрле халәтеңне ашасы килә. Синең инде электән менә әти-әнинең хакында бер никадәр генә әйтеп киттең. Ләкин нәрдә гаиләдә ничә бала тәрбияләнеп үстегез, синдә генәме шундый халәт булган, җырчы булып китү. Калганнарда андый бурыч тоз салынмаган булганмы? Ничегрәк ул яклап? Гади колхозчы дип әйтәбез бит инде, әти бригадир булып эшләде, Җәмил исемле, мин Җәмил. Бригадир ул бик гади кеше түгел инде. Гади ул түгел инде, вакытта. дөресен әйткәндә, гади түгел. Нык хөрмәт итәләр иде. Бик Әйе, әйбәт кеше. хөрмәтле кешесе булган инде ул. Шулай кеше буларак та әле дә нык хөрмәт итеп искалалар. Җәмил исемле, мин Җәмил улы. Әнием Рушания төрле эшләрдә эшләде инде, менә гел иң истә калганы Чигендер инде. Ничә бала булдыгыз? Үзәккә үткәне Чигендер эшләр. Сиңа да эләккән икән бу шигырь. Нык эләкте. 6 бала үстек. Иң беренче бала безнең гаиләдә кыз бала Гөлнара исемле, аннан соң 5 малай безнең. 6 бала. Менә бит. Менә шулай. Кыздың кулартай хай җигел булган сезгә. Шулай. Илсаф, алар арасыннан берсе дә җырчы булып. Җырчы булып китмәде, ләкин осталыклар бар. Апа, Гөлнара апа бик матур җырлый иде, ләкин башка профессия. Җыр юлында булган кеше гармун тотып карамыйчы булмый бәлки чакта. Син ничек гармунда уйнап үскән егетме, бәлки гармунсыз гына җырлап үскән? Юк, гармунда уйнап үскән. Мин инде менә шул ниченче, беренче, икенче класслардан соң гармун сырый башлаган идем. Анда бит инде авылда ничек дип әйтим, гармун ул бит әле кыйммәт ул вакытта. Юк та әле ул. Юк та, 40-50 сумнар тора әле ул. Әйме. Әйе. Ул зур акча ул вакытта. Әни әйтә инде. Әнәй диләр инде бездә, әнәй. Әтигә әйтә. Менә Илсур һаман гармун сырый да гармун сырый. Алабызмы соң инде, нишлибез? Алык инде дип әйме. Әти берничә сүз әйткән сүзе колакта калган. Башта уйнарга өйрәнсен әле, аннары аларбыз дип. Нинди уйнап гармунсыз өйрәнеп була торган, шулаймы? Ул инде күрше егетләрендә, күрше малайларында гармун барлыкны истә тоткандыр. Ничек инде уен кралысыз уйнарга өйрәнәсен. Шулай да алып бирделәр булдымы гармун? Теге уверенный булырга, бушка булмасын дип инде гармун алу. Бик очракта бит әле гармунны алалар да, ул шунда куядыр киштәдә ята. Тузан. Уйнарга өйрәнмиләр. Мин дөрестә шул тарткалый башлагач, монардан чыга дип гармун алып бирделәр. Кубань. Ул вакытта 40 ничә сум тора иде әле, 44 микән? Гармуннар бик кыйбатлы. 46-мы? Менә шактый акча. Син гармунда уйнап үскән егетләрнең берсе. Һәм инде синең нәселеңнең мулла нәселе диләр. Нигездә сезнең муллалык бар нәселегездә диләр. Һәм инде минем белүемчә син әле үзеңдә бик дугаларга якынайган кеше, аятларга, хәтта минем белешмәләр алуымча син намазда укып, әлеге көндә дә менә шушы сакланып киләме синдә? Гел намазга утырып биттем дип әйтә алмыйм, ләкин шул юлда, шул юл белән бара дип, аны теге мактанып әйтсәң, аның җаваплылыгы да бар бит әле. Әйе. Теге гел 5 вакыт намазны тотам дип әйтә алмыйм бүгенге көндә. Ләкин булдырылганча җәмгаларга йөреп укырга тырышам. Шундан да зур муллалар нәселеннән, менә без күптән түгел, берничә ел элек кенә китап яздык авылыбыз, Яңа Кәкерле турында, Шүпрәле районы, шунда эзләнүләр булды. Зур гына шул типләргә шәҗәрәләрне эшләп бит инде, нык горурлык хисе уянды. Мин аны белә идем дә инде, нык укымышлы муллалар нәселеннән, әби ягыннан бигрәк тә менә зур хәзрәт булган кеше. Бу ничек дип әйтим? Бүгенге көндә шуңа Ходай теләгә шана барып, төрлечә килә бит инде кеше. Әйе. Ниндидер сынаулар аша килә, кемдер җиңеллек белән генә килә, кемдер Бәлки әле еллар үткәч, сәхнәләрдән инде төшәр вакыт җиткәч, бик моңлы тавышлы мулла да булып китәргә мөмкинсең, шулаймы? Белеп булмый, менә минем бер зур танышым, дустым Ильяс хәзрәт әйтмешли,
Сез андый эшкә әзер булырга кирәк инде, Илсаф дип. Әйтә ул. Исаф, аннары бит әле син бик җиңел генә килгән түгел намазларга да, укуларында, чөнки син бик зур гына хәсрәт күргән, кайгы күреп алган кеше. Кызың Айгөл 8 генә яшендә якты дөньядан китеп барып, бик тетрәндереп, шуның белән дә бигрәк бәйледер дип уйлыймын мин. Бу Дөресен әйткәндә, шуның белән бәйле нык авырлыклар күрергә туры килде. Ул беркайчан да әле дә инде ул калдырмый, ләкин бераз гына ничектер томаланадыр инде тормыш. Барыбер яшәргә кирәк бит. Шушы кайгы белән, шушы уй кичерешләр белән ул беркая да китми, ләкин менә кеше яшәргә өйрәнә шуның белән. Шул басым астында ничектер яшәргә кирәк. Яшәргә кирәк менә тиешенчә. шундый да белешмә бар. Минем инде ишетеп белүемчә, син хәтта шул кадәрлек бирелеп, шын ышанып дип әйтәсе килә. Инде 100% акча эшләнгән икән, концерттан алымнары, килемнәре, хәтта Илсаф аның 2%-ын калдырмыйча садака итеп биреп тә килә дигән. Синең хакта шундый белешмә дә бар миндә. Шуңа тырышам, булдыралган кадәр закат дигән әйбер бар бит инде. Шуны түләргә булышырга тор. Менә син хәзер безне карап утырган тәрбияви әһәмияткә кирәкле җирләре менә бу. Безнең тапшыру аша халыкка, тамашачыларга төрле бар бит юнәлешләр халык күңелендә. Менә сиңа шушы Аллага, Аллаһ Тәгаләгә безгә ышану, аңа табыну иҗатыңда күренеп ярдәм итәме? Менә сәхнә алдына чыгуларың бар, ул дугаларың, укылган вакытларың була, аятларда бит инде һәр вакытта менә шул күңеленнән кичереп, син сизәсеңме Аллаһ Тәгалә юлларда йөрисең, сиңа ярдәме тоелып, сиземләп тоелып сиңа биреләме менә шулай бер? Мин бүген моңа чын күңелемнән ышанам, нык ярдәм итә. Ничектер кай вакытларда авыр вакытлар шулай килә инде. Ходай Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләдән чынлап сорасаң, ничектер бары җиңеллекләрен бирә. Әллә кайсы юллар белән ничектер китереп чыгара. Кирәкле кешесе дә очрый аның, кирәкле юлы да табыла. Шуңа күрә мин бүгенге көндә шын күңелемнән ышанам һәм аның ярдәмен тыеп яшим. Инде Исафның гомер юлларын әгәр дә барлап, иҗат юлларын барлап торабыз икән, мөмкин түгел аның гаиләсенә, шәхси тормышына, үзенчәлекләренә кагылмыйча, әлбәттә, минем белүемчә инде синең икенче никах, беренче никах синең хәтта авылдашың, сыйныфташың да түгел микән әле ул Миләүшә? Сыйныфташ түгел, беренче яшькә яшьрәк Миләүшә. Шулай бергә ике кыз дөньяга китереп, ике кыз туып, Айгөл Энҗе бүгенге көнне беренче синең беренче никахтан кызың белән аралашулар бармы? Аралашулар бар, Аллага шөкер, Миләүшә белән дә кемдә булмаса да аралашып торабыз, сөйләшеп, булдырылган ярдәм итеп торам мин. Менә матур гына туйлар үткәрдек. Энҗе кызыбыз 1-2 ел инде, хәзер инде мин бабай. Анагыбыз бар, Сәфинә исемле, матур гына яшәп торалар. Руслан киябез белән миңа зур этәргеч бу дөньяда, зур шатлык. Бүгенге көндә алар белән дә элемтәне эзмичә, матур итеп аралашып, булышып, бергәләп яшәп торабыз дип әйтә алам мин шул Менә сине мин әле бирегә килмәстән дә бик якын күргән кеше буларак, хөрмәт иткән җырчым буларак син. Мен кеше буларак та мин сине бик хөрмәт итәм һәм чисталык, саф менә сөйләшүебездән дә, менә бу Аллаһ Тәгалә турында сөйләшеп китәләребездә юкка гына түгел, шундый кеше буларак, шундый авыр гына кайгыда күргән әти буларак саклап калып булмадымы гаиләне? Яки шундый килеп туган каршылыклар булдымы? Яки китәргә генә аерым кирәк иде. Чөнки менә булмышы белән кеше тәкәббер кеше була. Җыры белән икенче юнәлештә бөтенләй адашкан кешеләр була. Аннан хыянәт була, бик зур хыянәтләр була. Менә мин сиңа карыйм да, син бик чиста. Миңа калса, бөтен кешене бөтен яклап белеп битеп булмый. Әмма ләкин син менә ничек шундый көчле генә егетләрнең берсе буларак, шушы көчне сарыф итә алмаган гаиләне саклап калырга. Гел чиста дип әйтә алмыйм инде. Читтән караганда шулайдыр. Үзем нәем, төрле бер дә гынахсыз түгелдер. Төрле ялгышкан, тайпылган вакытларда җитәрлек булды. Ләкин бу очракта менә шундый тормыш ситуациясе килеп туды. Монда күбрәк башлангыч булып Миләүшә торды минем гаиләдән китүгә. Аның
инициативасы дип әйтим мин күбрәк. Мин шуңа күрә дә инде аннан ничектер китәргә тиеш булдым. Әйме икенче гаилә карап, шунда менә ничектер күңел тынычлыгы табып, хәзер матур гына яшәп торабыз. Үкенүләр булмадымы? Үкенүсез булмый инде Кызулык Зифа. белән, кайбер кеше бит кызулык белән ди. Менә яшьлек белән ди кайбер Бу кеше. тормыш яшәеш үкенечсез булмый ул. Ул күбрәк гел үкенечтән генә тора әле, дөресен әйткәндә. Беренче үк тәүге үк сөю түгел идеме Миләүшә, авылдан да булгач, шундый Бер- сезне дә алып калыйк. Әлбәттә беренче сөю, беренче мәхәббәт. Ләкин ничек дип әйтим, хәер бөтен тынычланды. Аллаһка шөкер, матур гына аралашып, ярдәм итеп, ничектер әйбәт кенә яшәп торабыз. Дус арада Менә дуслык монда хәзер бар булгач, икенче аңлашу гаиләдән булгач. инде 2 улым бар. Әйе, Зиләгә дә инде кагылмый булмый. Хәзер инде Зилә дип беләбез, дөрес әйтәбездер исемен. Зиләдә 2 җегет үстерәсез, Җәмил белән Җәмил, Аяз. Аяз. Җәмилне мин әле генә тыңлаудан гына белдем. Исемнәрен булай белергә тырышсам да, мәгълүматлар туплаганда, хәтта килеп чыга әтиеңнең исеме. Әйе шул. Әтинең исеме бу ничек карар кылынды? Аны менә күбрәк Зилә шулайрак теләде дә, мин каршы килмәдем, әлбәттә инде. Бик матур исем, әти исеме. Шуңа күрә Мәңгеләштерү. нәрсәгә каршы килер? Ниндидер бер матурлык. Шулай дип Бернинди тап. дә каршылык күрмәдем һәм матур итеп шушы исемне куштык. Икенчесе инде Аяз. Шулай бик матур, мәгънәле. Аллаһка шөкер, исән-сау матур итеп үсеп киләләр. Зилә нинди һөнәр кешесе икән дисәк. Зилә хәзерге вакытта хореограф балалар белә берничә труппа балалар туплап, балалар белән эшли. Бию түгәрәкләр алып бара, төрле юнәлештә. Шулай ук сәнгать кешесе дип әйтергә кирәк. Шулай ук 2 егетне үстерү, гаилә учагын сүндермәү, Зилә җилкәсенә күбрәк төшә инде. Аңа шулай ук шактый татарга туры килде инде. Гел майда балда гына йөзәргә туры килмәде башта. Минем белән төрле авырлыкларга, кыенлыкларга туры килеп, шушы юлларны узарга туры килде. Бәхет атлы тукталышка таба, Шаба поезд мине утырды. Өмет бирә синең мәхәббәтең, Азан юлларымны кыскартты. Өмет бирә синең мәхәббәтең, Азан юлларымны кыскартты. Җилләрдәй ышамалга тик сиңа, синең янга мин сөю канатында. Тик яшел утлар яна, бәхет иленә тала сиңа кайтыр юлларымда. Җилләрдәй ышамалга тик сиңа, синең янга мин сөю канатында. Тик яшел утлар яна, бәхет иленә тала сиңа кайтыр юлларымда. Менә Зилә бүгенге көндә хәзер әйтә аласың, син бит инде шундый ир узаманы, яшең буенча да аругына китеп барган кеше, шулай бит. Безнең инде телевизор караучылар янында сине яраткан кызлар, фанатларыңны карыйлар, ләкин нәрдә инде барыбер да яшь бар. Шулай да матур саклануларың хакында да сөйләшербез. Инде менә синең шушы беренче никахтан соң булган бергәләнгән вакытларыңның, авыртынып йөргән җирләреңнең, йөрәгеңнең изләнүләр вакытларын тутырдымы Зилә тулысынча? Син хәзер менә җаның, күңелең, мен гаиләң тынычлыгына түгел, җаның күңелеңә тынычлык китердеме? Менә бу тормыш иптәшең ничек дип әйтер идең? Бүгенге көндә дөресен әйткәндә гел тынычланып бетү юктыр димин. Чөнки зур әйтеп үттек бит инде, зур борчулар, кайгылар аша үтелде. Ләкин менә алар булмаса, менә сезнең әйткән сүз бәлки дөрескә дә туры килер иде. Бүгенге көндә аны 100% тулыландыру бүгенге көндә мөмкин түгел дип уйлыйм. Ләкин яшәргә, иҗат итәргә бүгенге көндә үземдә кеш ышаныч бар минем. Концерт программалар әзерләп, яңа җырлар язып, бүгенге көндә тулы мәгънәдә эшли алам дип уйлыйм.
Шулай ук хатын-кыз кебек ир-ат та хатын-кызны бәхетле һәм бәхетсез итә ала. Димәк, бүгенге көнне синең бөтен тырышлык юлың тормыш иптәшеңне генә түгел, гаиләңне бәхеттә һәм инде уңайлы шартларда һәм билгеле булган биеклектә матур итеп тотарга. Шулай бит. Шуңа күрә инде инсаф инде тизрәк бу сөйләшүләрдән башка төрлерәк сорауларга күчсә ярар иде Зифа дип утырган. Сизеп торам инде. Башкортстанга килеп кергән гөл теләп дип әйтәсе килә, ялкын булып килеп кергән чакларың булды. Мин үземдә бик каты кадерлим концертларны калдырмый йөргән чакларны. Аннары син бер авык югалдың. Уфа шәһәрендә дә бишәр концерт куя идек бит, тулы заллар белән. Менә сезне дә хәтерлим, беренче рәтләрдә утыра идегез. Иң беренче рәттән Шулай ук уртак иҗат җимешләре дә туган иде ул вакытта. Менә синең туган көндә дигән җыр бит инде. Барс медиаларда бөтен утюктан гына яңгырамады инде ул. Бөтен теге электр приборларыннан яңгырап беткәндер ул. Аллаһа шөкер. Нык популяр булды ул. Аннан соң Сыңгы сөю, там башка җырлар бар әле. Аннан соң нык бер популяр булып киткәннән соң шуннан да югалып тордым. Ул менә шәхси тормышка да бәйле булды. Аннан соң эшләү дәрәҗәсе җитмәгәндер инде. Аңлап бетерү җитмәгәндер. Менә үземә бераз гына танкет күзлегеннән карасам, бәлки җиңелрәк килгәндер. Шушы популярность дип әйтим инде, аның кадерен белеп бетермәгәнмен. Бәлки менә шул сәбәпләр аркасында biraz Башкортстан тамашасы мине югатты. Бу сүзләр хак, сезнең сүзләрегез. Ләкин гел онытып бетермәгән әле. Нык матур итеп каршы алалар. Әле менә күптән түгел концертлар үтте. Гел тулы заллар булмаса да матур гына концертларны йөреп чыктык. Аллага шөкер. Өмет бар. Киләчәктә яңадан Уфа Башкортстан тамашасына безнең халкыбыз күңеленә яңадан әйләнеп кереп әле якынаю юлларын менә тауып, эзләп яңадан концерт залларында очрашырбыз дип уйлыйм. Эстрада бик киң күләм төрле юнәлешкә әйләнде. Төрле яшьләрчә поп музыка дибез бит инде. Шуннан соң хәзер кемдә рок, кем башкача юлларны тагын сайлый. Әмма ләкин синең теге элекке елларда романслар җырлаган, андый вакытларында матур лирик җырлар җырлаган вакытлар булып танылган Илсафны әлбәттә югалтасы килми. Ләкин нәрдә бүгенге көнгә яраклашу гына түгел, әмма бүгенге халәтенә тормышының тәңгәл булырга кирәк Илсафка да шулай бит. Менә бүген турып син программаларына ничек эшлисең? Җыр сайлаганда кайбер кеше көйгә өстенлек бирә, кайбер кеше сүзләргә өстенлек бирә, кайбер кеше менә яшьләрчә хәзер миңа инде үзгәрергә кирәк бөтенләй икенче төрле юнәлешкә дип үзен үзгәртү өстенә тотына. Менә бүгенге халәтеңдә син эш өстендә, хезмәт өстендә, үз өстендә эшләү белән репертуар өстендә эшләүне ничек тасвирлап әйтеп бирә аласың? Әйе, минем күбрәк репертуарда лирик җырлар инде. Лирик җырчы дип әйтергә була инде. Минем шулайдыр мәхәббәт турысында мәгънәле, сузыбрак җырлый торган җырлар әйме күбрәк. Әлеге репертуарны менә карый башласаң да, сайлый башласаң да күбрәк шундый җырларга тупланыла. Ләкин менә әйтеп үттегез, замана таләпләренә туры китереп, башкача юнәлештә дә әзрәк репертуар тупларга дип уйлыйм. Чөнки менә тамашач үзгәрә бит барыбер. Телевизме, хәзер яшьләргә урта буын тамашачысы да хәзер бит инде. Үзебезнең яшь бара, менә әйтеп үттегез, барыбер 50-нең теге ягында бит инде. Гел яшь түгел. Безнең тамашачы да хәзер урта буын дип алсак та 35-40 яшьләрендә аларга барыбер бер күпме үзгә икенче төрле репертуар кирәк. Дисәм, менә шундый бер җыр иҗат иттем. 10-15 еллык булса, бу җырны мин бөтенләй җырламас идем. Бу җырны син җырлыйсың дисәләр, ул кешегә мин бәлки ничектер киресенчә җавап бирер идем. Менә Урал Рәшитов ки, Нәфкия Сафина сезнең Башкортстан авторлары бирделәр, тәкыялар үрдем дилләрдән дигән. Ул минем репертуарга, минем стильгә гомумән туры килми. Гел хас түгел инде. Менә шушы җырны клип ташладык. Менә тапшыру кысталарында бәлки ул шушы җырланып та үтерәйме.
бу сүзләрне нәрсәгә сөйлим? Бер күпме үзгәреш кирәк дип уйлыйм. Үзеңне дәрәҗәле кыяфәттә тотарга ял да бирә белергә кирәк бит үзеңә. Шулай бит кайда өстенлек күрәсең ял итәргә синең, кайда менә син уф бөтен әйберемне калдырды, менә минем шундый оҗмах кебек үземнең генә тирәлегем бар дигән урын, Илсафны ял иттерә торган урын, кайда ул синең өчен дисәк, ничек җавап бирсең икән? Ул барыбер авылдыр инде. Туган авылдыр. Анда сине кемнәр көтә әле? Туган йорттыр, әни Аллага шөкер, исән сау. Исеме Рушания дип әйттем бит инде. 81 яшендә инде, исән сау әле, Аллага шөкер. Ул инде кышын булдырылган кечә булышып, санаторийларга алып барып, аны больницаларда йөртеп, кунакларда, уллары күп бит инде. Кызлары Аллага шөкер, берсенә йөреп чыкса да, кыш почти үтеп китә. Шуңа күрә исән сау әле тәрәзәләр ачык, кадакланмаган. Тәрәзәдә әнинең күзләре үзләре әле. Үзләре Хәтер генә түгел, шулай. кайтканны көтеп тора. Менә бүгенгескәндә ул зур шатлык, зур бәхет инде. Булай тагын ялларга килгәндә инде барга тырышабыз инде ял көннәрен диңгезләргә, чит илләргә чыгып калаган бар инде. Аннан соң соңгы 1-2 елда мин менә үзебезнең Кара диңгез ниләрен күп күрдем. Анда барып менә Крым ачылгач бит инде үзебезгә кире кайткач дип әйтим инде. Ничектер патриотик хис миндә нык зур. Бәлки дөресме ул, дөрес түгелме? Мин шушы үзебезнең җирләрне яратам. Әгәр дә инде кызыксынсалар безнең тамашачыларың, синең телевизор караучылар матди халаты ничек икән, кайларда яши икән, нинди машинада җилдерә, ниндирәк фатирларда тора икән, зур коттеджлары да бармы икән, Илсаф дисәләр, әйдә әле шу бу турыда да берникадәр ишетик әле без. Зур коттеджлар юк, ләкин тору халаты әйбәт дип уйлыйм. Квартира шактый әйбәт, зур дип әйтим инде. Ondan соң мин әле бераз төзелешләрне ничектер ул моментны Кишектереп кишектереп килгәнмен хәзергесе вакытта менә и тизеп ятам мунчаларын ниләрен тизегән идем инде, иләрен күтәреп куйган идем. Үзең кул белән тотып берәр әйбер эшлисеңме шул төзелештә, юкмы? Дөресен әйткән, әллә нәрсә юк, ләкин шунда булышып башкасын җирен казыган булып, гел эштән куркам дип әйтмим. Шүгендер эшләп үскән егет бит инде бая әйткәнчә кая куркасың. Җирдә эшләү, йортта нәрсәләр үзем өчен эшләү минем өчен нормаль халат. Инде дә менә яраткан шөгыльләр кирәкми миңа самолет кирәк дип уйламыйм. Шуңа кирәк бүген машина нинди дисәләр. Машина менә хәзергесе вакытта Toyota Camry. Нык миңа ошады, төрле машиналарда йөргәнем бар. Нык ошады. Чагыштырып карарга булды. Мин БМВларда да йөрдем, Туарегларда да, башка машиналарда йөрдем. Еш кына юл кагыйдәләрен бозам икән Илсаф Ансыда бармы? Менә еш кына туры килә. Ничек дип әйтим? Менә күзгә күз карашып сөйләшәбез бит инде. Яшерен батырын түгел, ашыктан дидек бит инде. Шундый тапшыру безнең әйе. Минем юл кагыйдәләрен бозып, күбрәк тизлекне арттыру. Мин инде хәзер кызыл светофорга үтмим, теге сплошнойларга киреп, теге каршы юнәлеш движениеларга чыгарга тырышмыйм. Мин дә Алла сакласын, күбрәк тизлекне арттыру. Менә без үзебезгә бәлки сәбәп кенә табабыз инде, без артистларга гел ашыгырга кирәк, йөрергә туры кирәк. Безгә ярый дигәне дә бармы, юкмы? Түгел. Хәзер танымай, ниндидер әле ГИБДД хезмәткәре таныса да, бәлки ниндидер очракта теге кисәтү белән генә дә калса да, хәзер камералар танымыйлар. Менә син үзең гомумән тормышта танып торганда сиңа рәхәтме? Әгәр дә инде Илсаф килә, менә бу бит Илсаф дисәләр, әгәр инде киресенчә кайбер кеше танымасыннар гына инде, юкса кирәкми әле бик дип, сиңа ничек менә шул кайфны күтәрәме сине тану, синең урамда билгеле? Андый вакытта да буладыр, ниндидер вакытта танымасалар әйбәтрәк, ләкин мин бөтен кешедән дә аерылмыйм. Кеше барыбер мактауны, күтәрүне бер кая да андый сыйфатлар бер кая да китмәгән кешедән китми дә ярата инде.
Син гомумән макталырга ярата торган кешеме? Ничек уйлыйсың? Ну, гел яратам дип әйтмим, ләкин менә танысалар, ниндидер эштә ярдәме тия бит инде аның. Чиратта да басып тормыйсың кайсы вакытта эме, башка эшләрдә булсын, ул вакытта ничектер танып, ярдәм кулы суссалар, барыбер Күңелгә рәхәтрәк әйбәтрәк итә. инде. Исәп, Дөрес, менә- яшерен батырын түгел. Җырчы буларак та, кеше буларак та ачабыз. Ә син үзеңне үзеңә ачып биттем дип уйлыйсыңмы? Беләм дип уйлыйм. Шулаймы? Шулай булгачлар, менә бу сорауга да җавап бирсен әле ул хөрмәтле телевизор караучылар. Иң зур холык фигылеңнең таянам дигәннәре кайсы якларыңны үзеңне ихтирам итәсең? Менә шул якларым аркасында минем алга тәрешләрем, кыю адымнарым барлыкка килгән. Ә кайсы кимчелекләрең сине борчый? Менә ошамый шул якларым үзгәртеп булмый. Берәр ниндидер җитешсезлек күрсәм дә, ярдәмгә мохтаҗ, нәрсә мохтаҗ кеше күрсәм дә, булышырга тырышам, чын күңелемнән минем ниндидер бәхетсезлекләргә менә еш кайыр күрсәтәләр бит инде. Телевизорлардан, башка ниләрдән ярдәм кирәк дип, шуңа чын күңелдән йөрәгем әрни дип әйтә алам. Бу бәлки кирәк тә түгелдер, әйме. Булышырга тырышам. Менә шул минем сыйфатым. Әйбәт Ул нәрсә дип сыйфатың уйлыйм. үзеңә тормышта ярдәм итәме? Менә шул сыйфатың. Моның өчен ниндидер дивидендлар сорап йөрү дөрес әйбер түгел. Диндә дә шулай дигән бит инде. Син теге 10 тапкыр артык алам дип садака бирсәң, 100 сум садака биреп, Ходай теләм теге 100 белән кайтарыр, әле бирим әле дип әйтсәң дөрес булмас дигән. Шуңа күрә алай дип әйтәсе түгел. Шын күңелдән, ихлас күңелдән ярдәм иткәндә генә Ходай телә үзе күрә, үзе булыша. Ә менә кимчелекләрең, кайсы Кимчелекләр якларыңны бик өнә бетмисең үзеңне. Бераз мин үгез бозау, бераз гына ниндидер загырак карарлар, бераз гына Кабул итәсең. уйланыблак торам инде кайсы вакытларда. Ул менә тормышка караганда да, сәнгатькә караганда да бер күпме әкренлек дип әйтим. Менә шул сыйфатлар миңа җитеп бетмәгәндер иҗатта да. Син күбрәк түземсезме, әллә сабырракмы? Сабыр. Күбрәк сабыррак. Димәк, менә шушы як акырнайта инде сине, шулай бит. Аннары бит әле менә синең бик популяр булган вакытларда да булды, әле дә шөкер, Аллага шөкер. Инде фанатлар була һәрбер кеше үзенең егет кеше булган кешегә бигрәк тә 70-80% хатын-кыз күбрәк Күбрәк йөри. хатын-кыз йөри инде. Автографлары да Концертта. бар, сәхнә арты тормышы да бар. Барысы да ничек карашың, фанатлардан ничек качып котылыш, яки инде бик ул хәтле борчыдылар дип әйтә алмыйм да дип уйлыйсыңмы? Юк. Бармы менә бал корты кебек ябышкак кебекләр, кайта кымшаулап, гаиләңә ниндидер аларның тәэсирләре дә булырга мөмкин бит, шулай бит. Нык алай ябышып, теге гаиләгә кереп, миңа нык начарлык эшләгән кешеләр булды дип әйтә алмыйм. Ләкин алар бар, булды. Хәзер бераз бәлки кимегәндер инде, теге ничек дип әйтим. Яшь бара бит инде. Үзегез әйтеп иттегез. Шуңа күрә алар саны бераз кимегәндер, ләкин бар. Ну, булсыннар алар теге кымачауламый миңа. Үзенең булган бөтен халәтеңнән әйтеп, тормышта булган кимчелекләргә карашыңны берникадәр тоемладык. Менә хыянат дигән, гайбәт дигән нәрсәләр бар. Менә булардан аралану. Менә гомумән хыянатны син үзең гафу итә алыр идеңме? Сиңа карата булган хыянатны тормышта. Яшерәк вакытта ничектер аңа бик кыенсынып каты карыйсың, нәйме? Миңа калса, хәзерге вакытта тормыш юлын шактый үткәч, ниндидер вакытларда миңа калса хыянатны да кичерергә була. Синең балаларың хакына, ниндидер тормышта ниндидер менә дәрәҗәне саклап калу дип әйтим инде, ниндидер Булганнарны югалтмау, булганнарны югалтмау. җыелган җайлар, Миңа калса, өелгәннәрне. Шушы андый гына менә югалтуларга, ну, бу очракта кичерү дип әйтим инде. Андый гына югалтуга барырга кирәк. Чөнки белмисең әле, сине алда тагы нәрсә көтә. Шулай бит. Шуннан чыгып әйтә алам мин. Гайбәтләргә, менә әйбәтләргә, Гайбәтләргә, әйбәтләргә. ышанасыңмы сине гайбәтләргә? Гайбәтләр сине
тормышында комачаулыймы, тоткарлыймы алар синең иҗат юнәлешең, әллә инде бик күпләр кебек үк ул кадәрле колакка бик илмичә генә үткәреп җибәрә торганмы син? Соңгы вакытта мин аңа бөтенләй игътибар итә алмыйм да, ничектер вакытта юк, игътибар итәргә тырышмыйм да. Ну, безнең тамашачы кеше нык игътибар итә инде, сөйләргә ярата, шулай бит инде. Аны үзегез дә беләсез, ул кеше тормышында бик нык актив катнашалар алар. Үзләре Социаль челтәрләрдә бигрәк тә шулай. аларга хәзер мөмкинчелек тә ачылды бит нык. Элек ул менә халык ниндидер категория кешеләр бар бит инде. Алар социаль челтәрләр, интернет булмаганда ул бит инде аның круг менә шуны сөйләү нык кыска иде, әйме күршеләр белә, туган тумачасы белә, дус хатыннары белә, яки туганнары белә, шуны сөйлиләр иде инде. Ә хәзер аларның мөмкинчелек нык ачылды. Социаль челтәрләргә чыгып, Йөрәккә бик якын алмыйсың инде хәзер. бөтен кеше ишетерлек, укырлык итеп Шаң кагып. язып, әйме алар нык канәгатьләнеп хис алалар инде алардан. Шулайдыр инде. Дип уйлыйм. Ләкин миңа тими, дөресен әйткәндә. Алардан өстенрәк булырга кирәк инде. Гайбәтләр дә кагылмасын, хыянәт тә әле әйткән фикерләребез Булмасын. инде синең хакта белешмә күбрәк алып калу ниятендә, әмма бик матур бер җырың бар, тапшыру ахырына якынлашканда хыял белән бәйле җырың. Күтәрелеп китәр идем, алып китәр идем сине дә дип шундый матур бик яратабыз без тамашачыларда, мин үзем дә шәхсән ул җырны яратам бик. Дөньяның барлык ваклыклары Барлык якка калсын чәчелеп Бер сөясем килә хисләремне Бер кемнән дә тормый яшереп Хисләремне тормый яшереп Бер сөясем килә шашынып Хисләремне тормый яшереп Бер сөясем килә шашынып Менә шушы җырыңдагыча синең әле өлгәшмәгән зур максатларың, зур хыялларың калдымы тормышта, бармы һәм ул нинди хыяллар калган? Һәм инде шушы матур фикерләрең белән Башкортстан тамашачысына, бәлки Татарстан безне карый тирә-як өлкәләр, аларга да синең җырларны яратканнарга әйтеп калдырыр теләкләреңез бар. Хыялсыз булмас, булмый. Хыяллы булырга кирәк әле, ничек дип әйтәм, үземдә кеш тоям, рәхәтләнеп эшләрлек, иҗат итәрлек. Андый хыялларым бар. Яңадан да менә тамашачыбыз күңеленә кереп, концерт залларында, тулы заллар белән очрашып, аралашу хыялларым яна. Аннан соң инде хыяллар тагын гади. Гаиләдә тынычлык, иминлек булсын. Менә гаилә турында, балалар турында сөйләшеп үттек. Исән-сау үстереп, матур итеп, җәмгыятькә кирәкле кешеләр итеп, үз юлларын табырлык итеп, тәрбия биреп, үзеңнән соң буын калдыру. Иң зур хыял. Әлбәттә инде Башкортстан тамашасына шушы гади теләкләр. Исәнлек, саулыктан айырмасын. Ходай Тәгалә концерт залларында матур җырлар аша, репертуарлар аша, туган тел каналларында очрашырга насыйп булсын. Алда көннәрдә сезгә дә бик зур рәхмәт, Сифа ханым. Сезнең җырларыгызны минем репертуарда шактый. Әле яңадан иҗат җимешләребез туырга насыйп булсын. Үзегезгә дә иҗат уңышлары теләп, матур теләкләр теләп, саубуллашасым килә. Бары тик шатлыклы мизгелләр белән очрашырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт әйтәсебез килә тамашачыларыбыз, телевизор караучылар исеменнән Илсафка чакырым араларын якын итеп килгән өчен, тапшыруны бизәп матур иттереп, җанландырып җибәргән өчен. Минем инде әйтеп калдырыр теләкләрем Илсаф сиңа шундый: моңың булсын, калма моңыңнан, көчең булсын, җырың белән илләр гизәрлек, саулыгың булсын. Моңлы, җырлы гомер юлында рәхәтенә дә, михнәтенә дә түзәрлек. Тамашачың булсын, син җырлаган чакта гөлләр бүләк итәрлек. Һәм инде җырларың күп булсын, моңлы булсын, матур булсын, ил өстенә кешелеккә гөлләр итеп сибеп үтәрлек. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген без Илсафның иҗат гомерен барлап, түбәннән югарыга баскычлардан күтәрелүен күз аллап үттек. Берникадәр генә белешмәләр алдык. Әйе, түбәннән югарыга карап була.
Карап була югарыдан түбәнгә. Түбәннән дә, югарыдан да карап, уйлап кара. Бу дөньяда бездән ниләр кала? Киләсе күршеләргә кадәр.